Татарстан Яңа ғасыр каналында турыдан-тур эфирда тояну нуктасы тапшыру. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны төймәл арышыда җиткерә аласыз. Кызылга басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне ак битарафлык, нейтралитет билгесе. 21 сентябрьдә Татарстан язучылары татар телен саклауны сорап Владимир Путинга хат юллады. Мөрәҗәгатькә 60 имза куелган. Алар арасында танылган язучылар, шагыйрьләр, драматурглар, тәрҗемәчеләр, галимнәр. Бүген менә кайберәүләре безнең студиябызда, бик шатбыз сезне сәламләргә. Менә иң элек шуннан башлыйк әле, нинди өметләр багладыгыз әлеге хатка? Мөхтәрәм җәмәгать. Монда өметләр дип әйтергә кирәк микән? Телебезгә каршы һөҗүм башланганда, бәлки яны репрессия дип әйтергә кирәктер. Татар язучыларының читтә калуы ул әлбәттә гайры табигый хәл булыр иде. Бу хатның инициаторлары безнең яшь язучылар, һәм без аларның бу фикеренә, тәкъдименә өлкәннәр кушылдык. Без әлбәттә битара булырга тиеш түгел. Менә шул. Татар язучылары битара булса, аннан соң бу хат бул беренче хат. Аннан соң бөтен язучылар киңәйтелгән, Татарстан язучылар берлегенең киңәйтелгән идарәсе булды, һәм бөтен язучылар исеменнән дә без хат юлладык. Хат бик урынлы. Чөнки бунда закон нигезендә илнең җитәкчелегенә мөрәҗәгать итү. Ул менә шушыннан безнең конституцияның гаранты. Без мөрәҗәгать иттек. Хәзер менә анда ул яктан нинди реакция? Менә шунысы. Менә шунысы кызык. Нинди җавап көтәсез, Вахит абый? Без өмет иткән идек, бу хат шәхсән ил башына үзенә барып җитмәсә дә, бик якын кешеләренә барып җитәр, һәм безгә дә җавап, безгә хөрмәт йөзеннән, һәм без лаек дип саныйбыз үзебезнең милләтне, зур кешеләрдән, зур дәрәҗәле түрәләрдән булырга тиеш иде. Аны төшерделәр безнең үзебезнең Казанга, Казан шәһәренә, һәм монсы да хәтта безнең мөрәҗәгатьләрне дә, хатларны да безгә бит мәгълүм яшерен түгел. Ата-аналарыбыз да меңәрләгән имза җыеп хатлар яздылар татар телебезне яклап, ләкин берсенә дә Мәскәү тарафыннан җавап юк. Бу Песков әйтте. Ул хат безгә килмәде диде. Ата-аналар менә Татарстаннан татар ата-аналары җибәргән хатны Песков безгә килмәде ди. Шуннан соң менә ул язучылар берлегендә башта 60 язучы язып җибәрдек, әйеме ул куллар куеп имзалар салып җибәрдек. Әгәр дә кем әйтә икән бу хатлар барып җитмәде дип, алдылар. Иң җиңел юл күрмәмешкә салышу, белмәмешкә салышу, ишетмәмешкә салышу. Без җавап формасында менә режиссерыбыз хәзер менә тагын бер мәртәбә күрсәтер әлеге хатны. Бөтенләй күрмәде дип әйтеп булмый, әфәнде, барып җитерме әлеге хат Путинга? Моңа ышанып буламы? Белмим, Путинның үзенә мин бик ышанып җитмим. Бүгенге сәясәт, татар телен сүндерүгә юнәлдергән сәясәт, иң куркыныч үзенең шигенә китеп килә. Һәм шуны әйтәсем килә, бу тел сәясәте, телгә генә кагылмый, тел турында гына түгел. Әгәр без телдән чигенсәк, бик күпне югалтачакбыз. Язучылар гына түгел, артистлар гына түгел, журналистлар гына түгел, укучылар гына түгел, республиканы югалтачакбыз. Бүген әлегә ортак купайтык. Шуның өчен әйтим. Купайту кирәк булмы түгел? Юк, бу очракта купайту түгел. Ни өчен купайту түгел? Чөнки менә Максим Шевченко урыс кешесе әйеме килеп әйтеп китте. Әгәр дә сез диде, федерализм өчен көрәшмәдегез диде, читтәге татарларның яулыклары өчен көрәшмәдегез диде, хәзер инде телегез өчен дә көрәшмәсәгез, заводларыгызны да югалтачаксыз диде. Югалтачак, нефтегезне дә тартып алалар диде, бөтен әйберегезне алалар диде. Иң кызыгы шунда, кичә генә билгеле булды, инде тиз йөрешле поезд юлы Казанга хәтле килеп җитмәячәк, әйеме? Ул Рязань тирәсендә, Владимир тирәсендә тукталып калачак, әйеме? Анысы мәгълүм булды. Хәзер инде порох заводы турында сүз бара, әйеме? Әйтәсезме, тел белән бер ашыкмагыз булмаса, әйдәгез әле без адымлап кына хәл итик. Венера, бөтенесе бер әйбердән. Әгәр дә без бер әйбердә шигенәбез икән, икенче әйбердә безнең шигенәчәкбез бер әйбердән телдән шигенү мөмкинме? Бу бит әлбәттә тел ул безнең милләтнең иң күрсәткече, иң төп күрсәткече. Шуңа күрә, әгәр дә без бу менә шушы һөҗүмгә каршы тора алмасак, без милләт буларак юкка чыгабыз. Кайла әфәнде, менә барыбыз да белүебезчә, прокуратура Россиянең мәгариф һәм фән өлкәсендәге күзәтү органнары тикшерү башлады. Ул 10 көн дәвам итәчәк, 27-сенә кадәр дәвам итәчәк һәм директорлар, укытучылар әлбәттә куркып торалар. Моның турында инде бөтен кешегә дә билгеле. Менә сез моны ничек бәялисез, Хатип әфәнде? Венера, булай.
Менә мин үземнең элеккеге студентлар, укытучылар белән еш бәйләнештә торам. Соңгы вакытта шалтыраталар. Хатип абый нишләргә? Канлы яшь түгәләр. Biz bizga jinoyatchi kibib qaraylar. Bunda bit axloqiy yog'i bor. Maktabda hozir shunday mana g'adatdan tashqari ham direktorlarni mana onda men tag'in shunisindo aytirayman hali. Maktab derim, aytam, siz fikringizni eshittiringiz. Mana direktorlar qotitib qo'ydilar. Mana maktab direktorlarida da mening shunday shiltam bor. Ular bitin biroz zakonni bilirga tegish. O'z o'qituvchilarni shunday qo'rqinish ostida torga tegishdi. On bizga bit ondan boshqa da problemalar. Bu problem bizga nik kerak bo'ldi hozirgi vaqtda. Менә безнең ышанычлы чыганаклардан алган мәгълүматлар буенча Совет районы прокуратурасы мәктәпләрендә инде татар теле һәм татар әдәбиятын укыту программасыннан чыгару буенча инде күрсәтмәләр чыгарган. Гомумән анда гына түгел бит бу. Ставы пенчернан да уздырдылар инде моны. Бунда шундый әйбер булды. Әйме инде хәзер укытучылар шалтырата башладылар редакцияларга. Без инде эшсез калабызмы дигән әйбер. Әле менә милләт дип әйтмиләр әле. Укытучылар шалтыраталар да біз эшсез калабызмы диләр. Һәркемнең күз күрмәгән үскәндә якынрак. Бу мөһим, чөнки Казаныбызда гына 1200 татар теле укытучысы эшсез кала. Әмма бер кызык әйбер. Нәбирә ханым, хәзер бер секунд әйме. Менә хәзер име шул ук ниләрне аны бит читтән килгән кешеләр тикшерми. Үзебезнең Казан, үзебезнең республика прокурорлары тикшерә. Татар кешеләре тикшерә. Әйме. Алар үз эшләрен эшләр. Үз эшләрен түгел. Закон буенча бер кайда да, бер законда да мәгарифтә язылмаган нинди дә булса фәнне үз телендә укырга дигән әйбер язылганы юк. Законда бар бөтен фәннәрдә тигез. Путинның ешкаралада күрсәтмәсе конституциягә каршы килә. Ул законга каршы килә. Ләкин тоталитар системада, авторитар системада конституция ул кагаз кисә генә. Ркаил. Менә бүгенге Звезда Поволжьеда менә мин инде нигә фәндә сабыйны хөрмәт итәм. Аның мәкаләсе чыккан. Украинада теге телләрне менә шундый нигә украин теле кертү буенча һәм анда безнең думаның мөрәҗәгате мин аны укырга, кешеләргә танышырга шундый киңәш итәрем. Әйбәт язылган, җиренә җиткән. Рәхмәт. Менә Фәндәс әфәнде, беләсезме, бит шушы безнең шанычлы чыганаклар безгә әйтүенчә, хәтта татар гимназияларында ничек сез татарча укытасыз дигән сораулар күтәрелә. Сез күз алдыгызга китерәсезме? Бу абсурд түгелме соң? Бу абсурдтан да начаррак әйбер. Башлап җибәргәндә әйтеп бетермәгән сүземне әйтим. Хат турында. Бүгенге көндә язучылар гына борчылырга тиеш түгел. Мен әйттем бит, бу сәясәт бөтенебезгә кагылачак. Барыбызга да, менә безгә картларга, пенсионерларга, бөтен Татарстанга кагылачак. Безне бетерү бара. Әйе, татар халкына каршы бара. Шуның өчен монда хатлар язучылар белән генә чикләнергә тиеш түгел. Монда иң беренче конгресс үзен сүзен әйтергә тиеш. Бездә теге партия власти дибез, Единая Россия. Оннан сайлап җибәргән безнең 16 депутатыбыз 16 мәртәбә көн сайын чыгыш ясарга тиешләр. Конгресс дигәннән бүгін Милли шураның утырышы булды. Юк, ул аны беркем ишетмәде, журналистлар булмады. Туктагыз әле, бүген кичкенә без аны бәлки ишетербез. Оннан соң бездә бар, теге халыклар дуслыгы йорты. Bütün Татарстандагы милләтләрне берләштерә торган. Аларның чираттан тыш съезды булырга тиеш. Бәлки бөтен дөнья конгрессының гәр чираттан тыш съездын җыеп күтәрергә кирәк. Татар халыкларының съезды. Бәлки алар шушы татар автономиялы җитәкчеләре белән ниндидер мөрәҗәгать белән әгәр телдән чигенсәк бүген бетәбез. Телдән чигенсәк бетәбез. Нәбирә ханым, без паникага бирелмибезме? Юк, без паникага бирелмибез. Бүген без янабыз, утта янабыз белдерсен әйткәндәйме. Менә мин шунысы да гаҗәп, безнең татар халкының пассивлыгы. Ничектер менә язучылар мөрәҗәгать белән чыкты, башка теге безнең сәнгать өлкәсендә эшләүчеләр берсе дә бу мәсьәләне күтәреп ала алмады. Хәтер көне, әйе, хәтер кырык берсе әйттегез, хәтер көне 1200 кеше бар. Татар теле укытучыларыбыз, каябызның галимнәребез, 1200 татар теле укытучысы, әйе. Менә карагыз әле, 1200 татар теле укытучысы дидек. Менә хәтер көне уздырдык, әйе. Ул инде безнең рөхсәт итеп уздырылган, әйе, теге кашып пысып кына җыелган түгел. Нишләп шушында татар теле укытучыларын 1000 татар теле укытучысы чыкмады? Югыйсә монда тел мәсьәләләре турында да сүз кузгалды. Аралашып кайту мөмкинлеге. Битараф, әйе. Менә сез татар кешеләрен карагыз, әйе, бүгенге көндә татар баласы авылдан килгән татар баласы, ул Казанга эшкә урнашкан, баласы мәктәпкә биргән. Ул инде бүген татар теле укытмыйм, татар теле белән кая барасың ди. Мин бер генә мисал китерәм, менә мин аны бик күп урыннарда сөйләп йөрим, әйе. 90-нчы елларда Казанда беренче тапкыр беренче татар гимназиясе ачылды. Bütün фәннәр татарча укытылды. Бар тик рус теле әдәбияты гына русча укытылды. Һәм мин шушында урыс мәктәбеннән алып үземнең кызымны итеп бирдем. Менә карагыз сез, әйе, ул баладан тора дип әйтәсем килә минем. Ул шушы мәктәпне тәмамлап чыкты.
татарша бөтен фәннәрендә. Һәм медицина университетына барып керде, имтихан биреп, һәм менә бүгенге көндә ул медицина фәннәре кандидаты төшеп калдымы татарша укып? Югалдырмы? Һәм мондалар бихисап. Венер ханым, бер сорау биргән мөмкин. Менә Фәндәс абый, сез ни инде? Бу әйберләрдә хәзерлеклерәк. Менә безнең төп конституция, милләтләр, милли мәгариф, милли телдә укытырга шундый төп законда шулай дилгән. Безнең Россия мәгариф министрлыгы һәр вакыт шушының күп әйберләр шушны боза. Бәлкем аны бу мәсьәләләрдә конституцион судка бирергә мөмкин түгел микән? Әлеге сорауга җаваплы, хөрмәтле җәмәгать, без рекламадан соң ишетербез. Бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда таяну нуктасы тапшыру. Без җитди сөйләшүебезне дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан менә Хатип әфәнде сезгә сорау бирде, конституцияга кагылышлы. Конституционный судка гына түгел, башка судларга да мөрәҗәгать итәргә вакыт җитте, дөнья судларына да. Конституционный суд һәр вакыт сәяси карар кабул итә, кызганычка каршы. Аның каршы да иртә түгел әле моның турында уйланырга, Фәндәс абый. Соңрак бераз. Ләкин Конституцион суд бу Шунда калдык. мәхкәмә булды бит 2004 Тоталь әйтеп бетерим әле. Бер дә сүз булды менә безнең бу каты кисәтүләр паника түгел микән дип. Кисәтү бер вакыт паника булмый. Менә шуны әйтеп үтим. 2002 елда безне татар халкын үзенең ана теленә үзен хуҗа булу хукукын тартып алдылар. Хәрефләр сайлауына. 2 ел дәвам итте сынау безне. Шунда мөрәҗәгать белән чыгылган иде. Әйтеп тормыйм исемен кем чыккан дип. Ул монда басып тора. Әгәр латиннан чигенсәк, киләсе законнар мәктәпләребезне бетерүгә каршы булачак дип. Искә алмадылар. Менә килеп чыкты. Әгәр менә бүген безнең бүгенге кисәтү, әгәр бүген менә шушы телдә без чигенсәк, барыбыз югалтабыз дигән. Фәндәс абый, шуннан да аңлатып китергә кирәктер. Менә бу прокуратураның кайсы яктан дәгъва китерүен дә искәртеп үтергә кирәк, чөнки федераль стандартта татар теле һәм әдәбияты юк. Безнең конституциядә исә дәүләт телләре тигез хукуклы һәм мәҗбүри укыту программасына кертелгән. Прокурор надзорына мәктәптә урын юк. Анда менә ялган телефон белән паника куптарып кешеләр эвакуация ясаларын этләр белән йөриләр. Монда ул чакта аңлап була, ни өчен алар собаководлар этләр белән кирәк йөри мәктәпләргә тикшерергә. Монда конкрет эмоцияларны артка куеп та без фактлар турында сөйләшергә әле. Искәндәр, менә шунда без конкрет фактлар турында сөйләшәбез. Әгәр дә ул Россия конституциясендә ул язылмаган икән, шунда татар теле һәм татар әдәбияты дигән андый предметлар юк бит инде, шулай бит. Һәм бу факт Россияныкында, татарныкында ул бар. Бер әйберне онытмагыз. Нәрсә ул, мәгариф ул берничә компоненттан тора. Федераль компонент, региональ компонент һәм милли компонентлар, берничә компонент. Бу безнең региональ компонент һәм ул безнең законнарда, Россия законында да каралган. Ул безнең Татарстан законында каралган. Татарстанда без татар телен предмет буларак укытмыйбыз, фән буларак түгел. Без аны Татарстан ул дәүләт, әйеме? Ул конституциядә каралган, әйеме? Без аны дәүләт теле буларак укытабыз. Искәндәр, милли компонент, менә син әйткән милли компонент 2007 елда Россиянең федераль законы белән бетерелде. Менә бөтен шуннан башланды мәктәпләрен бу. Аны Без сезнең фикерегезне аңладык, Фәндәс абый. Иң гыйбрәтлесе без бу бит ассимиляция гомумән бик зур темплар белән бара. 2002 елда 12 елга кадәр 1 миллион татар үзенең татар теленнән, ана теленнән югалткан, әйме. 1 миллион, ул бик зур сан. Татар халкы Инде буны астыйлар. Менә бүгенге көн кадагында торган шушы мәсьәлә бар. Менә прокуратура тикшерүчләре алып бара һәм инде әйтеп уздык, Россия конституциясендә ничек язылган һәм әйтергә кирәк, бездә татар теле белән татар әдәбияты аерым мөстәкыйль фәннәр буларак укытыла. Федераль стандартта родной язык һәм литература үзе бер предмет буларак бара. Бәлки безгә монда шушы мизгелдә тукталып уйланып алырга кирәктер. Бәлки министрлык эшендә дә гаип юкмы? Бәлки biz монда Конституцияда татар теле дәүләт теле дип язылган. Аның дәүләт теле хукукы Россия конституциясе белән безгә бирелгән. Дәүләт теле буларак ул рус дәүләт теле белән бер рәттән укытырга тиеш. Фәндәс абый, бер яктан карасаң, әгәр дә безнең татар теле укыту методикасы камил булса һәм тигез рәвештә алып барылса, Россия безгә бер сүз дә әйтми, ничек без моның турында шулай ук әйтмибез. Ул барыбер әйтәчәк, әйеме? Әмма без сәбәп бирми идек. Бер әйбер белән, әйме? Әгәр дә кыска гына вакыт юк, бер кыска гына нихәтле еллар вакыт узды, әйеме?
Бүгінгі көндә татар телен өйрәтә торган дәреслекләрне уңайлыларны ясый алмадылар. Иң уңайсызларны һәм менә ата-аналар белән мен бит инде аралашам, сөйләшәм, әйе, урыс ата-аналар белән. Аларга аңлатырга тырышам. Соң бит аның белән укып та булмый, бернишләп тә булмый. Юннерәк дәреслекләр белән ичмасам өйрәтсәләр икән дигән ул да. Вахит абый, менә монда шуннан да уйланырга кирәк. Безнең үзебездә дә гаеп юкмы соң? Без нинди гаеп җибәрдек Аның үзебез? сәерлеге шунда. 2007 елда бездән милли компонентларны тартып алдылар. Безнең министрлык дәреслекләрне раслау хокукыннан, үзе раслау хокукыннан мәхрүм ителде, һәм Мәскәү бу хокукны Мәскәү тартып алды. Шуннан соң 2007дән соң безнең министрлык галимнәр ярдәме белән 60тан артык 64 ялгышмасам дәреслек әзерләде. Һәм аны Мәскәү галимнәре, шул ук теге ФГОС дигән теге белем бирү стандартларының менә идарәсе раслап кайтарды. Бу дәреслекләр инде Татарстан дәреслеге түгел, Мәскәү дәреслеге, Мәскәү раслаган, Мәскәү кул куйган дәреслек. Шулай булгач, нигә без аны бракка чыгарга тиеш? Укытылып та шуннан да татар телен бөтенләй белмиләр икән, әгәр дә өйрәнә алмыйлар икән, методика көчле түгел икән. Һәм моның турында президент та сөйләшә башлый Үзебездә дә икән. түгел, шуннан да менә ул ягыннан да, менә галимнәреннән да методистлар уйланалар. Безгә шуннан да дәреслекләрне, әсбапларны теге карап чыгарга, заман таләпләренә туры китеп яраклаштырга. Ләкин бер як бар, ничек кенә булса да, менә мин галимнәрнең бер вәкиле буларак инде, яхшымы яманмы, без инде үзебезнең мирасны, телебезне, әдәбиятыбызны, тарихыбызны тиешле фәнни югарылыкта теге бузмыш өйрәнергә тиеш. Барбер алар иртәм соңмы кирәк булачак. Ondan soң үнер, ана телен өйрәнү, ана теле дәресләрендә генә укытуда гына бармый. Телне укытуда гына тел өйрәнелмәй. Ана телендә bütün фәннәрне укыту, ана телендә укыту. Менә шул чакта гына тел саклана. Ана телен укытуда түгел, ана телендә укыту. Ана теле Юк, менә монда Хилафлык килә дигән сүзләр бу бик нык хәйлә һәм мәкер. Чөнки бит бүтән предметлар, бүтән фәннәр бит рус телендә укытыла. Шуңа күрә татар теленең әле Хөрмәтле җәмәгать, Алай гына да түгел. Иң кызыгы шунда, Мәскәүдә татар теле укытылмый, әйме бездәгедән аларда уртача бал, бездәгедән 0,7%-ка гына, 0,7-гә генә зуррак, әйме. Ә Питерда бөтенләй анда инде бу урыс теленең теге иң яхшы өйрәнелә торган җире дип санарга мөмкин. Татарстаннан уртача бал 1 балга кимрәк булып чыга. Аларда бит өйрәнелми татар теле. Бу аның әкият. Элеккеге татар мәктәпләрендә кебек математика, башкалар татар телендә укытылса, инде татар телен бәлкем кимиткән вакытта да артык зыян булмас иде. Ә бит безнең аларда рус телендә бара бит. Әле менә миңа әйттеләр, хакмы? 9нчы сыйныфта русларда рус теленә 6 сәгать вакыт, 9 сәгать вакыт бирелә дип. Әйе, хак булса. Монда хикмәт безнең үзебезнең гаептә дә түгел, хаталар да булгандыр, сүздә юк. Ләкин монда 2000 елдан алып ашыктан-ашык бүтән милләтләрне телләрен җуйдырып, юкка чыгару турында сүз бара. Милли республикаларны бетерү. Моны бит хикмәт кайда? Бездә дә бар. Бездә дә барыбыз безнең татар халкында да бар. Менә мира Бүтән методикалар шу кадәр камил булса да, дәреслектәр шәп булса да, барыбер күзем татар мәктәбе тора, монда урыс мәктәбе тора. Ул бит бары баласын итә дә бирә татар урыс мәктәбенә, минем балам кеше булсын ди. Менә сукарагыз бүгенгендә Казанда бердән бер гимназия калды, икенче гимназия. Кайда бар менә татар гимназия? Юк, җәмәгать, иң кызыгы менә кичәгенә татар гимназиясе, минем монда 3 балам укый. Татар гимназиясында берсе шуның бакчасына барырга әзерләнә. Дүртенчесе менә хәзергесе вакытта киләсе елга Аллаһ буйрса, менә кирип ни өчен сез татарча укытасыз дигән сорау бирәләр. Хәтта Совет чорында да бу сорау бирелгәне юк иде. Ул 10нчы мәктәп буларак, интернат мәктәп буларак, электә татар монда татарча укыттылар, әйме? Бер кайчан андый сорау бирелмәде. Һәм мин иң уятсызлык шунда, әйме? Моны бирәләр прокуратура хезмәткәрләре, беләләр. Моңа безнең бар мөмкинлегебез, моңа безнең хукукыбыз бар. Юк, әле иши тагын бер сорау, юк, тагын бер сорау. Кызыгы, ни өчен бөтен Казан буенча җыясыз? Ни өчен бөтен Казан буенча җыясыз диләр? Бердән бер татар гимназиясына. Без каян алып барып бирергә тиеш балаларны? Менә шушының хәтле уятсыз дәрәҗәдә мөмкин түгел, хөрмәтле җәмәгать, безнең монда тагын икенче бер проблеманы да искәртеп узырга кирәк. Әгәр дә мәгәр менә шу тикшерү нәтиҗәсендә менә әйтик татар теле һәм әдәбияты мәҗбүри уку планыннан алынды ди. Менә күз алдыгызга китерегез. Күпләр факультатив булып калган очракта без әле русларны алмыйбыз. Русларны укыту бәлки кирәк тә түгелдер. Рус телле татарлар безнең бихисап. Менә алар барырлармы соң укырга татар телен? Безнең милләт татарлар өчен икенче бер альтернатив юл бар. Моны безгә
күптән 90-нчы елларда ачылган төрек татар гимназиялары исбатлап күрсәтте. Безнең балаларны 4 телдә укыта башладылар. Анда конкурс белән балалар керә башлады. Конкурс бик зур иде. Татарстан территориясеннән генә түгел, Казакъстаннан да, Сибирдән да, Уралдан да рус балалары килде. Игътибар итегез. Рус балалары, чөнки анда укыту бүгенге безнең Совет мәктәбе яки бүгенге Татарстан Демәк, мәктәбе безнең татар телен укыту системасын камилләштерергә кирәк. гомумән белем бирү системасын. Без тарихны онытабыз. Безнең искиткеч үрнәк бар. Бер генә үрнәк, бүтән сөйләп тормыйм. Ишбуй мәдрәсәсе 5 телдә укыткан һәм Ишбуй мәдрәсәсеннән бетергән балалар Төркиядәге генә университетны асынып Брюссельгә барып, Бельгия университетларында укырга кергән. Безнең татарларыбыз, Нәбирә ханым сөйләп күрсәтте. Күл буе мәдрәсәсен тамамлаган безнең бөек Садри Максуди 4-5 ай гына үткәндә репетитор белән шөгыльләнеп Сорбоннага барып кергән. Йосиф Акчора Сорбоннага һәм яшереп торасы. Безнең инде менә бу 10 ел дәвамында төрек татар лицейлар эшләгән вакытта безнең дистәләгән балаларыбыз Европа университетларына барып керде. Нигә без аларны агитацияләбез, күрсәтмибез? Аңладык, рәхмәт. Әйбер булмасын өчен тырышалар бит. Тарихлы халык безгә. Шуны әйтер идем. Менә балам татар мәктәбендә укыса кеше була алмый дигәннәргә. Үземнең мисалны әйтәм. Татар мәктәбендә укыдым 10 елны барсында. 7 класс әле 2 авыл мәктәбендә бер урыс кешесе юк җирдә. Маймыл булмадым бит, кеше булдым. Мин дә татар мәктәбендә укыдым, андыйлар җитәрлек шуннан да. Менә икенче әйберне сөйләргә кирәк. Шуннан да вакытыбыз күп түгел, ихтыяҗ турында. Әгәр дә егы рус телендә бирелә икән, шуннан да моның турында бу яшерен батырын түгел. Әти әниләр тырышып рус телен өйрәнсен, яхшырак бирсен, менә керсен дип бирәләр. Егы рус телендә бара. Әгәр дә татар телле гимназиялар, татар теле укытучылары, менә гомумән шушы вазгыятә аларны нәрсә көтә? Менә шушы гимназиялар укытучылары. Икенче гимназия Казан буенча уртача балдан күпкә югарырак дәрәҗә күрсәтә. Бөтен фәннәрне дә татарча укытып. Бүген урыс илендә яшәп, урысча белмичә калып булмый. Аннан соң бер әйбер әйтелде, мин аңа бик рәнҗеп калдым, бер әйбергә тукта Хатип абый. Әгәр дә алып ташласалар нәрсә дигән. Бу сценарий берничек тә булырга тиеш түгел. Без мәйданнарга чыгарга тиеш. Без бөтен башка халыкларга мөрәҗәгать итәргә тиеш. Бөтен дөньяга мөрәҗәгать итәргә тиеш. Әмма бу әйберне булдырырга тиеш түгел. Чөнки бу без үзебезне рәсми рәвештә мискин халык, икенче сортлы, өченче сортлы халык, кыл халык икәнебезне раслаячакбыз. Әгәр дә татар телен, татар әдәбиятын укытуны факультатив дәрәҗәгә күчерәбез икән. Мондый әйбер берничек тә булырга тиеш. Бернинди сценарийда да без моны кабул итәргә тиеш түгелбез. Әлбәттә. Хөрмәтле җәмәгать, без Теле шуны аңламлар әйме, безнең татар теле бар дип Татарстанда гына була ала бит ул. Безнең башка бит илебез, ватаныбыз юк. Шулай. Шунысына аянып бетәбез. Нәбирә ханым, әлбәттә, безнең тапшыруыбыз вакыты шикле. Бикайл әфәнде, безнең инде диктатурга вакыт җитте. Хатип абый. Алар да бит тагын аянычлы инде. Шуннан, менә безнең хәзерге вазгыятьтә, әлеге проблеманы чишүдә нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш, Хатип абый? Таяну ноктасы бердәмлек булырга тиеш, һәм безнең мәгариф системасында тип закон конституция нигез булырга тиеш, һәм инде бердәм дәүләт имтиханы рус телендә генә бирелергә дигән алынып ташланырга тиеш. Вакыт абый. Безнең конституциядә язылган Россия конституциясендә расага, милләткә яки телгә берсенә дә өстенлек бирелмәй, барысы да бер тигез дигән. Прокуратурага безнегә үсләтеп, хәзер безнең телне икенче сортка куллар теленә әйләндерделәр. Урысча укыт, 9 тел укыт, 9 сәгать укыт, татарча факультатив укыт дип. Бу бөтен конституцияны бозу. Шуңа күрә прокуратура хилаф юлда 2004 елда Конституцион суд безнең дөрес мәгарифне, дөрес алып баруны раслады. Без һаман ана шул әле тагын мисалга китерә алам. Безнең Чувашстан Республикасындагы Рәхмәт, Вахит абый, Фәндәс абый. Нәрсә таяну ноктасы булырга мөмкин әлеге вазгыятьтә? Халкыбыз дучар ителгән бүгенге хәл ул безнең өчен зур сынау. Мин ышанам, бу сынауда без җиңеп чыгачакбыз. Телебезне бетерә алмаслар, халкыбызны бетерә алмаслар. Киресенчә, менә бу сынау безне берләштерергә бер зур этәргеч булыр. Бар уянырга этәргеч булыр, ихлап ятканга. Киләчәк үз турында, балаларыбызның киләчәге турында уйланырга зур бер этәргеч булыр. Без аны шулай дип кабул итик
һәм өметебезне өзмик. Җиңәчәкбез, бетмәячәкбез. Һәм татар өчен генә түгел, бөтен халыклар өчен дә этәргеч булачак дип уйлыйбыз, чөнки бөтен халыкларның да бүген шушындый вазгыятьтә яшиләр. Россиядә бүген һәм бу сайлау алдыннан Tamam, әлбәттә, бу сүзләрдән соң мин генә диясе кала. Без сау булашабыз, дуслар. Исән-имин булыгыз.